Hayırlı kün, hürmetli tamашaçılar. Ni kızgaныч, әмма biz bugün barбыз да бик тә четерекле, бик тә үзгәрүчән тотырыксыз заманда гомер итеп ятабыз. Истебезгә килгән афәт, тормыштагы зур сорауларның берсе генә булып калмыйча, безне мин ни өчен яшим, минем бу тормыштагы төп вазифам нидән гыйбарәт кебек фәлсәфи сорауларга җавап эзләргә дә мәҗбүр итә. Ләкин бу сорауларга җавапны гомере буе эзләүчеләрдә җитәрлек шөкер. Бүген сүзебез шундыйларның берсе, гомерен татар журналистикасына багышлап, үзеннән соң бик күп дәвамчылар, бик күп якты хатирәләр һәм игелекле гамәлләр калдырган остазыбыз Исмәгыйль Шәрәфиев турысында. Студиядәге кунагыбызны кайберләрегез танырга да өлгергәндер. Ул заманда үзе дә безнең телевидениедә тапшырыклар алып барган күренекле журналист Риман Галимханов. Хәерле көн, Риман абый. Хәерле көн. Менә тик торганда гына Исмәгыйль Шәрәфиевне искә алмыйбыз. Син менә журналистлар чыннан да бик күп бит алар. Олы яшькә җиткәннәр дә күп. Менә Исмәгыйль Шәрәфиевне сагынучылар, аны сагынып искә алучылар бик күп. Нәрсәдән дип, менә үзеңнән чыгып, нәрсәдән дип әйтә аласың бу очракта? Назим туган, без бит синең белән дә очрашкан сайын анда телгә алмый калмыйбыз. Нәрсә булса да җаен кыстырып әйтеп куябыз. Исмәгыйль шулай дип әйтәдер, Исмәгыйль шулай әйткән булыр дип. Менә ничек күңелгә кереп калган инде. Мин Татарстан яшьләрендә үзе чакырды ул мине. Телевизион киткәч, Казанда бер-ике чай эшләп алдым да, берничә язма укыган, күрәсең Шәһри Казанда да безгә киләләр. Менә мәйтәм, мин карт бит инде яшьләргә җитенә килергә дип, вакытта 40-тан узган инде. Үзенчә әзрәк кенә бәйләп булдың индеме? Бе күтәрелде, чынлапта. Мәйтәм 40-та узган кеше яшьләргә җитенә кисин дип уйлаган инде. Мин дә карт, мин дә яшь түгел инде, Риман да иде, шулай эшләп киттек. Безне күрәсең язмышка очраштырып килгәндер. Мин гел шуны уйлыйм. Чөнки бергә бер тирәдә укыдык без аның белән университетта. Бергә җырлап йөрдек. Хорда, татар хорында җырлап йөрдек. Аннан соң да ничектер югалтышмадык без аның белән. Менә шулай туры килде инде. Аннан соң бер подъездда яшәдегез инде. Йортта яшәргә туры килде. Анда да чакырды бит әле. Күрше булыйга дип үзе чакырды. Инде ул турыда күп сөйләдек, ул андый мөхәррир булган микән, бөтен кешене фатирлы иткән. Белмим, мин Татарстан яшьләрендә фатирсыз кеше юк иде бит. Чыннан да бай редакциялар күп иде, хәтерләсәң. Үз буйлы редакцияларда бар иде, шәхси редакцияларда бар иде, инде ул вакытта барлыкка килә башлаганнар иде. Ләкин бөтен кешене фатирлы иткән. Үзе турында уйламады бит ул бит. Күбрәк кеше турында уйлады. Менә мин бик күп теге җитәкчеләрне күп күрәм бит, эшем буенча да инде сөйләшеп, танышып, аралашып торабыз инде. Исмәгыйль дә җитәкче бит. Рөләндә. Ләкин ул безнең фикердәш дус иде. Менә хикмәт тә шундадыр, Риман абый. Җитәкчеләр күп инде алар бүген, бигрәк тә, әйме? Һәркем җитәкче булырга омтыла, чөнки зуррак урын, зуррак акча дигәндә карьера, әйме? Ләкин җитәкчелек дигәндә ул уйнаучы тренер дигән сүз бар бит. Язучы журналист кына түгел, ул чыннан үзенә ул иптәш иде. Ул сине өйрәткәнче, шул үзенең өйрәткәнен үзе эшләп күрсәтә кеше иде, хәтерләсәң. Рәсем астына хат үзе язып бирергә кай вакытта, әйме? Үрнәк өчен күрсәтеп инде, кулдан эшләп күрсәтеп. Бик тәләпчән ул. Мин гомергә тасым бер мәртәбә язма ахырында соңгы җөмләне соңлыкта куйган тканмын мин. Сен дә бар икән бергә эшләдек бит инде. Планеркада редактор урынбасарлары хәзер җөмлә беткәч нуктада куя белми дип әйтеп куйган. Шул хәлдә теге кыен сында ялдым. Ул бит үзе бөтенсен редактировать итеп чыгадыр инде, бөтен язмаларны хәтта. Укып иренеп. Төзәтеп нитеп кайганда бик күп булса инде, кире кайтарадыр безнең язмаларны да яңадан язал дип. Төзәтеп кенә бетереп булмый дип шунда. Менә таләпчән бик каян килгәндер, ул бит журналистиканы тамамлады бит инде, уйме? Ул рус татар теле бүлегендә укыды университетта. Тәрҗемәче булып эшләгән кеше. Менә анда күрәсең талант булган инде аның, Ходай биргән. Мин Исмәгыйль булмаса, бәлкем гәҗит журналисты була алмаган булыр инде. Чөнки беренче язганда мин куркадыр идем. Мәкалә язгач инде шешкә ябышадыр дигән сымагыймы. Телевидениедә әйбәт бит ул. Сөйлисең,
Cümle kişilikleri orsa da sezilmey, bir hata gitse yangadan kavatlap әйтәсең. Hem munda әйтәм, ташка басылган, кеше укый бит моны. Хата юк микән инде китмәде микән менә шушы курку миндә берничә ай дәвам итте. Курку димәктән Исмәгыйльне читтәгенә карап белгән кешеләр син аның белән ничек эшлисең дип әйтәләр иде миңа. Аның бит чыннан да йөзенә карасаң, ул бик теге кырыс, таләпчән генә түгел, усал дип әйтергә буладыр, әйме. Ләкин менә син ул усаллыкны күргәнең булдымы үзеңә янәшәсендә эшләгән кеше булар? Мисал итсәләр. Bilmedim мин аны. Нәрсәгә бер усалгы шул булды бу, нукта куя белмиләр дигән. Ул таләпчәнлек була инде, усаллыкка түгел, таләпчәнлек кеше. Усаллыгын хәтерләйм мин. Бер бик ярдәмчел икән беләм. Инде без син белән сөйләшкән бар. Минем Дачага китер дип Дачага дип әзерләгән бурада шунда 1-2 ай ятты. Бүрәнәләр име? Шуны күрдә, ничә булыр ятамында дип. Улы Искәндәр белән шул ий бирделәр бит. Ул гаҗәп миндә ярдәмчелек турында әйтеп булмый. Менә мин аң яна гел керәдем. Юк бар әйберләр дә керәдем име? Киңәш сорап. Шу күңелдә шундый уй киреп утырган күңелгә. Моны Исмәгыйль белми калмас дигәннәр. Бөтен эшне беләдер ул. Инде үзең алдында әйтергә ярамый, Назим. Без бергә эшләдек, син башка хәл, мин син яңада гел керәдер бит. Менә синдә дә шушы сыйфаты бар бит. Мен әйтәм, Назим белсә беләм аны дип. Менә хәтта дарулар турында керәдер мин сиңа. Кайсыдыр? Ул теге укытучының сыйфатлары укучыларга күчә торгандыр инде шуннан да. Ул бит ихлас эшләйдер бит нәрсәне. Менә син әйткәнчә теге журналистика караган түгел, сиңа ярдәм булмасын. Сүз уңайыннан минемдә бакча йортымны ул иште. Нидә кирпештә диме? Ул әйдә дип әйтеште миңа, әйме. Әлегә дә боягы без бит инде журналистлар, теге иҗат кешеләре андай бергә бик тиз генә теге тәвәккәл алмыйбыз. Әйдә куркып торасы юк дип, ул иң беренче тәвәккәллек күрсәтеп эшли башлыйдыр. Шуннан соң усаллык аның йөзендәге миңа калса ул битлек кенә булгандыр дип уйлыйм мин. Чөнки дөньяда булгандыр әзрәк урыны, ләкин аның бу усаллыкта түгел ул. Менә мин җитәкчеләр турында сүз башладым бит. Алар үзен әллә кемгә куеп биргән җитәкчеләр дә бар. Мин андый кеше теге хәзер аерым атап әйтмим, ул кызык булмый, теге кешене рәнҗитү булыр иде. Кеше җитәкче, кеше ялга китсәме, иркен сулап куя коллектив. Аллага шөкер дип. Китеп барса тагы бер Аллага шөкер китте дип. Менә Исмәгыйль отпускка китсә, юксына башлый, кирәк бит. Исмәгыйль юк дигән уй иң беренче туадыр. Гаиләдәге әти кайда киткән шикелле, әйме. Ләкин Риман абый журналистика усал булырга тиешме дигән сорау бар бит инде безнең һаман да, әйме. Менә Исмәгыйльнең 30 елга якын эшләгән газетасын, газетабызны дип әйтәбез инде буйса, Татарстан эшләрендә барыбыз да эшләдек, әйме. Ул бит усал газета иде, хәтерләсәң. Усал газета, Тилтеш тидерле газета. Мин мәсәлән хәтерлим аның бер районга барып, бик усал гына язылган язмамны минем укып чыкканнан соң карады да, бер редактор булса үзеңә эшле, икенче бер редактор булса әйтер иде, юк, моны баса алмыйбыз дип. Чөнки беренчедән ул район җитәкчесенә каршы язылган иде, аның фамилияләре кертеп язылган иде. Икенчедән фактлар белән язылган иде. Һәм Исмәгыйль миңа беләсең нәрсә дип әйтте ул вакытта, мәңгелек менә минем күңелемдә калган сабак. Мин Назим бу язмаңны бастырабыз инде диде, бастырулыкка бик әйбәт язылган диде. Ләкин моннан соң бик күп дошманнарыбыз булачак синең белән икебезнең диде. Шулай инде. Менә журналистик шулай була тиештер инде ул, әйме? Аның без бер яктан без шуны чорга эләктек, Назим Горбачев, Ельцин чорына. Ул вакытта ирек тә булганнар, бәлкем күпмедер дәрәҗәдә булды. Аннан соң газетта бит рәсми басма түгел, автоном комиссия булмаган оешма дип бетелде бит инде. Үз акчабызга яшәдек, үз кулыбызда. Ләкин без барыбер күңелдән сизәдерик. Нәрсәне язырга ярый, нәрсәне язырга ярамый икән, шулай бит. Безнең күңелдә цензура үзе киреп утырган иде. Һәр вакыт әлбәттә утыра ул. Менә син безгә сеңгәндер дисең бит инде. Исмәгыйль дә әйтәдер. Дөресен язудан курыкмаска кирәк, ләкин дәлилләп языгыз дип. Менә син дә шуны кабатлатың бит. Дәлил алсаң инде, дөрес сүзгә кеше ул тавыш куптарга да курка име. Чөнки әле тагын кайбер фактлар булырмы? Гәҗиткә чыкмаган, шулай бит инде. Ләкин менә шул заманда инде батыр журналист, усал журналист исеме алучыларда шактый булды бит. Гел кризләп йөрүчеләр дә име? Ләкин без чамасын белә алдык бит, Назим. Шуның. Тәнкыйтьнең чамасын белә алдык һәм үзебезнең әйтер сүзгә каршы әйтмәслек дип язарга тырыштык. Үзебезнең сүзгә. Менә монда Исмәгыйльнең роле ул шуны тыймлады бит, ул шуны сизде, курыкмады шуңа күрә.
Кешеләрне яратуга корылган журналистика дип әйтәтгәне юк. Кешеләрне яратырга кирәк дип. Шуңа күрә дә бәлкем тиражның иң зур вакытлары да Исмәгыйль эшләгән вакытка туры килгәндә. Әлбәттә заманасы үзегез әйткәндә заманасы да шулай булды инде аның. Ләкин Башка газеталар андый тиражга ирешә алмадылар. 300 меңгә якын тираж, 290 ничә мең тиражга ирешү, ул бит ул вакытта бик зур иде. Аннан соң яңадан кабатлап әйтергә кирәктер, Риман абый, акчага эшләүче, дәүләттән бюджеттан акча алмыйча гына эшләүче башка редакциялар да бар, хәтерләсәң. Ләкин аларда андый мөнәсәбәт юк иде. Анда ниндидер теге менә килдең, эшлисең, армиядәге шикеллеме, редакторга буйсынасың, үзеңне эшлисең, аңа буйсынмыйсың икән, китеп барасың. Менә шундай нәрсә бар. Әлбәттә, Исмәгыйльдә хаталары булды. Кешеләр җыйганда ул бит инде ул да кеше безнең шикелле. Ләкин ул хаталар үзеннән үзе төзәтеләдер шикелле. Хәтерлисеңме син? Менә ялгыш теге очраклы килгән кешеләр бар иде. Алар күп мөдәрришләр дә үзләренең белеп китәләр. Белеп китәләр үзләре. Исмәгыйль аларны кумады бер кайчанда да. Алар һәр вакытта үзләрен аңлап, булар безнең эш түгел икән булып әкрен генә китәләр. Кем ярты елдан, кем анда, нидән? Андыйлар булмыйча калды. Бер кайчанда планеркаларда да менә кайбер күпкәлидер, име? Инде исемне әйтмим, кайберләрнең мәрхүм Исмәгыйльнең сүзенә. Ләкин Исмәгыйль ул теге кире чигенергә урын калдырмыйча аңлатып, төшендереп чыгарадыр. Һәм кешенең үпкәсе бетәдер. Аңы яннан чыкканда. Аннан соң ул бит гафу үтенә беләдер. Теге гафу дип әйтмидер ул. Шул җыелыштан соң синең үпкәләп чыкканын белә бит инде ул. Кайвата тия инде сүздә бит инде хатыра киткән сүз. Ләкин синең артыннан керә дә ул син беләме? Бер нәрсә булмаганда сөйләшә башлый. Бу инде гафу үтенү дигән сүз. Кеше сиңа турыдан туры әйтми, миңа гафу ит дип. Әйдә, чәйшеп менәбезме? Әйдә бергә ашарга төшәбезме? Ягъни мәсәлән, эш өчен әйтелгән сүз икәнлеген аңлатадыр. Бу фақат сиңа карата әйтелгән сүз түгел, эш өчен әйтелгән сүз икәнлеген. Шуңа күңел буладыр. Риман абый, менә бүгенге журналистика ул вакыттагыдан нык үзгәрдеме? Менә син бит инде һаман да шул басма матбугатта эшлисең дип әйтәбез инде. Шул органда эшләмәсәң дә шул. Үзгәргә тиештер инде ул. Мин иң беренче бер нәрсә менә гел уйлап йөрим. Яңадан шул Исмәгыйль сүзе. Аның бер син хәтерлисеңдер. Һәр язмада вакыйга булырга тиеш дип әйтәдер ул. Мин баштан кабул иттем вакыйга, ниндидер чынлап торып булып узган вакыйга булырга тиеш дип. Каядыр нәрсәдер булган дип. Ул аны башка төрле, мин һәр башка төрле кабул итәм. Вакыйга дигән нәрсә ул име? Нәрсәдер булса, син аны аңлатып, кичкенә генә булса да аңлатырга тиеш нәрсә бу икән укучыга име? Һәм шулай итеп мәгънә дигән сүз иде, уймы? Син язганда мәгънә булырга тиеш дигән сүз. Менә шуңа күрә ул безне язарга өйрәтте бит ул. Менә теге тиражның күплегендә газетаның теле дә шактый өлешкерткән күплегенә димим. Чөнки без кыска оста итеп язарга өйрәтте бит. Ул бөтен кеше хас чөнки журналистлар инде өлкән булган бигрәк тә авыр алмасыннар күңелләренә алар тапталган җимләләр белән язып өйрәнгән иде. Һәм зуррак булган саен язма җимлә төзергә тырышып язып. Һәм язма зуррак булган саен саулырак була дигән бер төшенчә бар иде. Бер полоса материалым чыкты дип. Ярты полоса чыкты дип. Кыскалыкта асталык дигән сүзне бу телгә менә андый мөхәррирләрендә ул сирәк буладыр. Бәлким булгандыр, мин күп мөхәррир белән эшләмәдем бит инде. Исмәгыйль синең белән эшләдем. Мөхәррир Гөлнара белән ул да безнең ул сине ул да шул мәктәптә үткән кеше. Ул сине дә остазым дип санап йөри Гөлнара. Исмәгыйльне дә без аның белән сөйләшмәй калмыйбыз Исмәгыйль турында. Чыннан да ул аның белән эшләгән кешеләр аны алай тиз генә оныталмыйлардыр. Чөнки ул чыннан яшәү принцибы. Аның бит яшәү шулай иде. Ул бит редактор булам дип утырмады бер кайсында да. Ул яшәде шул эш белән. Аннан соң хәтерләсәң, Татарстан яшьләренең ул вакытта уйлап чыгарган дип әйтгәндә яңа проектларын хәтерлисеңме син? Хәтерлим. Ул җитәкчеләрнең гармон уйнатып җырлатулар, эме? Гәзит чыгарып ятыш дип. Озын тылым конкурслары үткәрүләр, эме? Шуннан бәрәңгедән пешерелгән ризыкларга рецептлары конкурслар, эме? Һәр нинди булса да бер конкурс уйлап чыгарып, бер проект уйлап, хәзер проект дип сөйләшәләр инде, эме? Шундай бер уйлап чыгарып, бөтен кешенең астын искә китерә. Капчык хәтерисезме? Капчыклап хатлар килә ди. Озын тылымга ул вакытта, эме? Бөтен ул вакытта СССР территориясендәге татарлар купты. Хатлар килә. Шуннан соң капчыклап ташыйлар. Ул лотереялар. Аннан соң шул вакытка туры килде бит әле аның редакторлыгы вакытында түбәтәйне салдык дигән име. Авыр вакытлар килде. Газет чыгарга акча дәүләттән акча алмагач, халыкка әйтергә мәҗбүр булдык. Менә без чыгудан туктарга мәҗбүр булдык дип. Һәм шунда гаҗәп хәл булды, хәтерләсәң. Ансы миңа хәл булгандыр. Сиңа хәл булды. Гаҗәп хәл, халык кадәри хәл, кеше үзенең кулына килгән кадәр акча җыя башлады. Һәм Хыйн рәхмәте җыелды, акча хайран җыелды. Үзенә итеп санаган халык газет. Әлбәттә, шул мәчетләрдә бит үзенә китеп, үзенең динен, үзенең өммәтен дип санаган шикелле газетында нәкъ шулай итеп санап,
күп акча салучылар булды. Мен сенен ишетип кенә беләм инде. Ул вакытында шуңа күрә аптырап та җирдем мәйтәм, ничек халык акча бирә икән Халык акча газет җыйды, өчен. Һәр андый нәрсә булырга мөмкин түгел бит ул хәзер. Әлбәттә, үзгәрде, журналистика да үзгәрде. Үзгәрде, кешеләр дә үзгәрде. Үзгәрмешле заманасы белән бергә журналистика да үзгәрмичә каламы анда инде ул. Ләкин андый кешеләрне безнең онытырга хакыбыз юк. Чөнки алар безнең өлгеләребез иде, журналистикада өлге иде. Менә минем уйлавымча, шулай булырга тиеш, безнең газетада язылган материаллар 20 елдан яки 30 елдан соң кемдер ачып укыгач, нәкъ менә бүгенге тормышны күз алдына китерерлек булса, без шул тормыштан аерылмаска тырышабыз. Гомуми сүзләр, әйтик, үлгән җөмләләр белән язмаска тырышабыз. Менә ничек бар тормыш. Һәм һәркемнең кыңгыравын чыңлатырга тырышабыз. Менә бу журналистик үзгәрдеме дигәннән бәлкем замана тизлеге күбрәк чагылмый микән дип уйлап куям мин. Кыска информациялар белән мамыкмыйбыз микән кайвакта дип куям. Аннан соң мәҗбүри дә була бит инде ул кирәксә кирәкме халык өчен кирәк тә түгелдер. Мәсәлән, кемдер каядыр бар, кем белән очрашканлар кирәктер дә бәлки. Ләкин без менә шушы кыска гына әйберләрдән дә мәгънә чыгарга тырышабыз, хәтерләсәң. Президент каядыр бар икән, кем белән очраша икән име? Нәрсә эшли икән? Без язады дигәндә моннан ни халыкка ни файда дигән сорауга җавап бирергә теләп, шулай язады бит. Бәлки аналитика җитеп бетмидер газеталарда, һәр аларда кирәк бит. Аннан соң журналистлар, менә бик зур нәрсә бит ул. İsmail Saylı bildi bir tokuşunu üzerine etmişti. Sıkıragan bulur iyi. Çünkü kişi jurnalistler içinde gazete okuyup, bundan neresi yazgan iken bu kişi deyip. Jurnalistikanın elbette abroyu düşüde bizim zamanının şiirleri de bardır indan. Çünkü her cümle sizi bilgen kişi bizim jurnalist deyip sanıyor bugün. Üzerinin blogun aşağı, üzeri jurnalist. Yani mesela ilk bir jurnalist kim deyip karıyorlar ya. Jurnalist karagandan da bulayarak karıyorlar ya. Andan nedir bir hakikatke metiteleri, konfliktini barıp tekşirgenden sonra o nerse yazır iken, ondan sonra nerse özgerir iken deyip karıyorlar. Bugün anday nerse meyene kalsa ikinci planga köştü. Ben şuna göre ettim de bit indi. Gazete yaza başka korkadırayım deyip. Bu yazmam için korkadırayım. Nişik buldu iken deyip. Hazır anday talep, üzüzüne anday talep var mı iken, bütün jurnalistler yok mu iken? Çünkü özüşçenlik degen narsa indi biz köpçülük bizani bütün tarmak ülkelerge taraldı. Süze sanatga da, edebiyatga da kızganışga karşı, medeniyatga da şaktay. Narsadır indi. Belki men özümni tinchlandiram endi. Biz baribizda şu ideologiya jimishlari, sistema jimishi deb o'ylayman da özümni tinchlandiram endi. Masalan, olma g'asha betinde ko'p mitirsan da grusha bera olmay, jey bera olmay solay. Biz şu jimishlari endi, sistemaning jimishlari shunga bo'ysunadi ish, lekin ol uchraqda da senzuraga qaytib qolayin mesela tilagan fikringni tilasan yo'llar bilan yetkirga bo'la bit. Bo'la. Ansuzingni ustoligini turaydi. Tilingdan batır bo'lib qanib tugul. Motor ittirib, shoqirlik etib de o'ylanirlik etib, shinab tashqoy deb bosh silkirlik etib yozarga bo'la bit. Yaratib tanqidlarga bo'ladimi? Kishini hurmat etib bitirishga. Kishiligini bitirga bo'la shulay diriz. Kızganışa karşı bizning efir vaqtimiz azagına yakınlaştı Reyman abi. Bugün söyleşken sözlerimiz İsmail ustazımızın ruhuna dua bulup erişsin idi. Onun işi bizning isen kalganların amelinde devam etsin idi degan tilekte kalık. Mene biz anı iske alubuzda tuğan kendine tugul Allah'a şükür nazım söz başında aytdım imi. Uçraşkan sayın anı tilge almay kalmayısın biley bit. Bizning şekiller köp mü biteli, köp mü jurnalistler terbiyeledi bit ol. Onu bütünsi iske ala. Mene kim bilen siyasmay biz derslep çıkan imi. İsmail turunda bütünsi evet fikirde. Hem bu en zor bəxit deb oylayman. Amin, şolay bolsun, ruhu şad bolsun. Rahmet. Esenlikte görüşürüz nasip olsun. Sağ olun.